Гераты зашичмайялман. Муза, Чаваш челги бурчухне тынже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу 5 болта бистәсе. Оның тарихы, бүгінгісі, татарлар білән бәйлі әлігі тарихи урынның үзенчәлеге һәм 5 болта зираты хакында. Бишбалта бистәсе Казанның татарлар белән бәйле иң борынгы урыннарының берсе. Әлеге бистәгә килеп керү белән иске йортлардагы татарча бизәкле тәрәзәләр каршы ала. Биредә тарихи шәхесләр белән бәйле ниндидер рух саклана. Хәсән Туфан укыткан мәктәп, Сара Садыкованың бабасы яшәгән йорт. Өйрәнә башласаң, Бишбалтаның чын татар бистәсе булуына инанасың. Чыганаклар буенча Быгылтау тауында Бишбалта авылы якынча 1000нче елларда болгарлар тарафыннан нигезләнә. Идел буе болгары хакиме дәүләтнең төньяк чикләрен саклау өчен Быгылтау тауында кирмән төзде. Аннары Казан кирмәненә нигез салдыра. Ике кирмән Идел буе болгар дәүләтенең төньяк чигендәге сәүдә һөнәрчелек үзәгенә үрелә. Бишбалта авылы тирәсендә имән һәм нарат урманнары булган. Шуңа күрә болгарлар монда көймәләр ясаганнар. Гомумән Бишбалта исеме дә Биш балтачы дигәннән килеп чыккан. Чөнки анда балта осталары яшәгән. Моннан берничә ел элек осталарга бистәдә һәйкәл дә куелган. Бишбалта эшчеләр җитештерү бистәсе. Завод, фабрикалар, төзелеш объектларының күп булуы да шуның белән бәйле. Серп и молот заводы, Алафузы фабрикалары, тегермәннәр, хәрбиләр өчен казармалар, кыскасы Бишбалта чын мәгънәсендә эшче хәрбиләр бистәсе булган. Бистәдә элек 2 мәчет эшләгән. Бишбалтаның беренче мәчете 1805 елда гына төзелә. 80нче елларда тарихи һәйкәлләргә игътибар арткан вакытта кызганычка каршы ул җимерелә. Ә икенче мәчеткә 19нчы гасыр азагында гына җир бирәләр. Ул Сөләйман Аитов тарафыннан төзелә. Бишбалта күп кенә татар шәхесләре белән бәйле бистә. Шундый шәхесләрнең берсе Хәсән Туфан. Ул 1926 елда Бишбалтадагы Нариманов исемендәге 17нче мәктәпкә әдәбият укытучысы булып килә. Әлеге мәктәпнең директоры шулай ук татар милләтенең күренекле шәхесе Габдрахман Рәфиков була. Ул Тасыр мәгариф халык комиссариаты президиум әгъзасы һәм инспекторы. 11-13 чакырлыш Казан шәһәр советы депутаты, хезмәт герое. Аның улы Хәбибрахман Рәфиков исә татарлар арасында 1-нче елга флоты капитаны була. Казаныбызда милли мәдәни мирас булып торырдай объектлар шактый. Мисал өчен Бишбалта бистәсе. Ул татарлар белән бәйле иң борынгы урын санала. Игътибар итегез, менә шунда карагыз. Бу безнең Бишбалта бистәсенең беренче һәйкәле. Ни өчен мин анарга игътибар итәм? Ул үзенә күрә бер кызыклы һәйкәл. Икенче яктан анда Бишбалтаның төп образлары җыелган. Кем ул төп образлар Бишбалтаның? Бишбалтач. Әйе, чынлап агач балта осталары, шул ук вакытта корабларны төзүчеләр, шул ук вакытта менә бу җирлектә яшәгән кешеләр. Бу һәйкәл монда яшәүче Гарафетдин абый исемле бер меценат бар, аның акчасына төзелгән бу ясалган бу һәйкәл скульпторы Зөлфия Мөхәммәдиянова. Бишбалтаның атамасы да кызыклы. Авылны нарат һәм имәннәр уратып алганга, халкы агач эше белән шөгыльләнгән. Бишбалта атамасы да әнә шуннан килеп чыккан. Мәскәү урамы. Безнең ике тарихи Мәскәү урамы бар Казанда. Ни өчен дигәндә, чөнки бу өлеш үз вакытында шәһәргә карамаган. Шуңа күрә Казанның үзендә Мәскәү урамы булган, Адмиралтейство бистәсендә, в Адмиралтейской слободе Мәскәү үзенең Мәскәү урамы булган. Һәм тегендәрәк әле кече Мәскәү урамы да бар безнең. Илгәре Казанга кермәгән, Идел ярында утыручы зур бер авыл саналган ул. Хәзер Бишбалта Адмираллык бистәсе дип атала. Иске катламы 12нче гасырга карый, 11нче гасыр катламы да бар дигән фаразлар йөри. Менә бу җирлек тарафын, менә бу сквер янындагы җирлекне атаклы археологыбыз Альфред Хасанович Халиков казыды һәм менә монда болгар вакыты катламын да тапты. Һәм аныңча хәтле шундый да фараз бар иде. Имеш,
Менә Казан безнең Кирмән бар, һәм аның янында Посад. Кешеләр калга янында Посад. Монда да шундый теория бар иде. Җылантау, менә монда якында Җылантау. Ул үзенә күрә бер шәһәрлек калга. Һәм аның янында Посад инде, янында яшәүче халкы менә бу Бишбалта бистәсе булган дигән фараз булган. Әмма ул фараз әлегә исбатланмаган. Ни өчен дигәндә, чөнки Җылантауны рәтләп чынлап дигәндә казамаганнар да. Хәзер аны казып та булмый. Казанның Адмираллык бистәсендә баш Идел флоты, Каспий диңгез флоты ясала. Тик тиздән эшчәнлеген туктата. Мондагы халык Алафузы фабрикаларына да эшләргә килгән. 1830 елда Адмиралтейство ябылгач, эш әзрәк калгач, һәм анда әкренләп производстволар ачыла башлагач, халык шунда эшләгәннәр. Һәм шуны да әйтергә кирәк, Җиләкле бистәсендә яшәгән татарлар, анда татарлар күп эшләгән, яшәгән, алар Бишбалта мәхәлләсенә караганнар. Адмираллык бетерелсә дә, бу бистә барыбер дә шул исем белән йөртелә. Тик аның Бишбалта бистәсе дигән исеме халык телендә сакланган әле. Шул ук вакытта археологиядә бар шундый археологическая непрерывность дигән нәрсә. Ягъни кешеләр һәр вакыт буыннан буынга бу җирлектә яшәгән. Менә татарлар әле исбатланмаган. Татарлар һәр вакытта татарларның бабалары 12-нче гасырдан бирле монда 21-нче гасырга хәтле яшәгәннәрме, юкмы? Менә 16-нчы гасыр ахыры һәм 17-нче гасыр катламы татарлар изе монда археологлар кызганычка тапмады. Әмма Мәскәү тарафыннан Казан яулап алынгач, бу җирлек монастырьга бирелә. Һәм монда кешеләр яши башлый. Һәм бу җирлекнең атамасы Бишболда дип язылган писовый кнәгеләрдә. Ягъни Бишбалта исеме ул ничектер күптән түгел генә уйланылган исем түгел, яки 18-19 гасыр вакытында уйлап табылган исем атама түгел, нәкъ борынгыра Казан ханлыгы вакытында, кимендә Казан ханлыгы вакытында булган дигән чыганаклар бар. Бистәдәге төп Кларицеткин урамын 2005 елда урамнарның тарихи исемен кайтару буйрыгы чыккач, Бишбалта урамы дип үзгәртәләр. Әмма ни кызганыч, бер елдан буйрык кире алына. Хәзер Бишбалта Адмираллык бистәсе дип атала. 1718 елда Петр I Санкт-Петербургтан тыш илнең икенче адмираллыгын Казан янында нигезләргә буйра. Адмираллык нәкъ менә Бишбалта бистәсендә оештырыла. Анда Идел флоты, Каспий диңгезе флоты ясала. Адмираллык бистәсеннән Фарсы походы башлана. Төп причаллар Идел буенда, югары һәм түбән Исланда урнашкан. Казан су елгасы тамагында, Бишбалта авылында һәм Елан тауында өстәмә цехлар булган. Янәшәдә генә төрле контора биналары, сызымнар белән эш итүчеләрнең эш урыннары тезелеп киткән. Шулай итеп, адмираллыкны эшләтеп торучы эшче куллар, белгечләр, осталар яшәгән бистә барлыкка килгән. Иделдә суднолар йөреше язгы боз китү белән бәйле була. Көзен боз катканчы йөзәләр һәм язын боз киткәннән соң эшләр башлана. Кораблар төзүчеләр яшәгән бистә тормышы да шуңа бәйле була. Шуңа да сезон вакытында биредә тормыш кайный башлый. 1817 елның майында Казан исемле корвет суга төшерелә. Аның озынлыгы 35 метр, палубасында 16 артиллерия җайланмасы урнаштырылган була. Тик 1829 елда адмираллык эшчәнлеген туктата. Дөресрәге, ул Каспий диңгезенә якынрак булган Әстерханга күчерелә. Казанда яр буе причаллары һәм күн заводлары гына эшләп кала. Тик ул барыбер адмираллык бистәсе дип йөртелүен дәвам итә. Бишбалта бистәсе дигән исеме халык телендә генә сакланып кала. 2018 елда Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында Бишбалта бистәсе эпиграфик истәлекләре дип аталган фәнни хезмәт тәдәния күрде. Китапта бистәдә хәзерге көнгә кадәр сакланып калган гарәп язулы татар эпиграфик истәлекләренең текстлары, аларның хәзерге телгә күчерелмәләре китерелә. 19 гасырдан алып 1933 елга кадәр куелган 25 кабер ташы исәпкә алына. Беренче татар мәктәбе дә нәкъ менә Бишбалтада ачылган. Мәчет каршындагы, мәдрәсә сыйфатындагы түгел, дөньяви фәннәр укытучы белем йорты булган ул. Бишбалтаның чиге менә ул шундый динамичный инде, ул күчеп бара.
Бұрынғы заманда ол бір жерде болды, 18-19 ғасырда екінші жерде, қазіргі вақытта ол нешіктір мына бұл жаққа яңадан көшті. Мұнда Бишбалта мәшіті, қазір біз барған жерлік 15-ші татар гимназиясы. Шол жаққа барабыз. Гимназия дегеннен, қойшандыр Бишбалтада хатын-қызлар гимназиясы да эшләгән. Элек совет заманында адмирал ул теге генералга тиң кеше, ул теге революциядан соң генералларны, адмиралларны теге дошман итеп күргәннәр. Шуңа күрә Адмиралтейск бистәсенең атамасын Кызыл армия бистәсенә үзгәрткәннәр. Һәм 20-нчы еллардан башлап, 90-нчы еллар башына хәтле бұл Кызыл армия бистәсе итеп аталган. Кызыл армейская слобода. Рус телендә ул шулай язылган. Кызыл армейская слобода. Шуңа күрә монда күп әйтәм катламнар. Һәм ерак түгел монда безнең тимер юл уза, инде аны ишеткәнсездер, Адмиралтейск платформасы да бар. Һәм аның артында, нәкъ артында Жылантау инде урнашкан, Жылантау монастыры. Һәм элек менә бу җирлек һәм Жылантау җирлеге алар бер мөхитне тәшкил иткәннәр. Тимер юл инде 19-чы гасыр ахырында төзелгәч, ул бу мөхитне ике өлешкә бүлгән. Илгәре Казан белән Бишбалта арасында юл булмаган, шәһәргә су юл аша килеп йөргәннәр. Шулай булмыйни, көймәләрне үзләре ясаганнар иш. Без басып торган җирлек игътибар итерсез, безнең менә монда лашманнарга куелган һәйкәл. Шулай ук ул Бишбалта һәйкәле дә дип атала, лашманнар һәйкәле дип аталмады, ялгышмасам. Шулай спонсорлар тарафыннан төзелгән, ясалган бу һәйкәл. Бу Габбасов фамилияле сынчы тарафыннан төзелгән, шактый кызыклы. Игътибар итегез, алар балта белән түгел инде, монда алар пычкы белән эш итәләр. Бу инде 18-нчы гасырда гына кулланыла башлаган инструмент. Бүген Казанның күп катлы торак йортлары янәшәсендә ялгыз йортларда утыра. Күбесе җимерек, нигезләре генә калганнары да бар. Кайчандыр гөрләп утырган урынны булай күрү ни дисәң дә күңелсез шул. Бишбалтада урнашкан мөселман зираты Казанның борынгы зиратларының берсе. Тарихчы Евгений Липаков Бишбалта зиратына 1848 елның декабрендә нигез салынган дип яза. Чөнки Казан шәһәре думасы шул елда аны ачарга карарны имзалаган. Дөрестән дә архивта сакланган тарихи документларга караганда, шул елда Бишбалта бистәсендә татар һәм рус зиратларына җирләр бүлеп бирү хакында мәгълүмат бар. Әмма 1793 елгы карта нигезендә 18-нчы гасырда инде онда татар зираты булган дип төгәләйтә алабыз. Шуңа күрә 1848 елгы документта аны зурайту, урынын билгеләү турында сүз баргандыр дип фаразларга мөмкин. Бәлки зират байтак еллар ябылып торып, 1848 елда онда җирләргә рөхсәт итә башлаганнардыр. Ул вакытта зиратның җирләрен билгеләү, үлчәү, казыклар кагу эшләре җир үлчәүче ярдәмчесе Сапожниковка йөкләнгән. Шулай итеп, татар зиратының яңа чикләре билгеләнгән, ә рус зираты Игумново бистәсе янында барлыкка килгән. 1875 елда зиратның караучысы итеп Галимҗан Барудиның әтисе Мөхәммәтҗан Галиев билгеләнгән. Зират су янында урнашканга яз сайын аны өлешчә су баса торган булган. Шуңа күрә 1879 елда шәһәр думасының санитар комиссиясе зиратны ябарга дигән тәкъдим белән чыккан. Әмма Мөхәммәтҗан Баруди тырышлыгы белән ул ябылмыйча калган. Зиратка Бишбалтада яшәүче татарларны, шул тирәдәге оешмаларда һәм якындагы сәүдә пристанендә эшләүчеләрне, бистә сырхауханәсендә вафат булган мөселманнарны җирләгәннәр. Шулай да Бишбалта бистәсендә яшәүче татарларның барысы да анда җирләнмәгән. Кайберләре яңа татар бистәсе һәм башка зиратларга да күмелгән. Бүгенге көндә зиратта фәкать бер генә эпиграфик истәлек бөтен килеш сакланып калган. Чөнки ул нык материалдан, төгәлрәк әйтсәк, граниттан эшләнгән. Югары зәвык белән ясалган әлеге мәхәббәт таш Бишбалта бистәсе мулласы Билалтин Габит улына куелган. Әлеге кабер ташыннан тыш Бишбалта зиратында барлыгы 25 кабер ташы сакланып калган.
Бишбалта бистәсендә сакланган татар зираты 18-нче йөздә барлыкка килсә дә, Казан ханлыгы чорыннан ук мәгълүм булган борынгы бистәдә әлбәттә аңа кадәр дә зират булмыйча калмагандыр. Бәлки анысы Бишбалтаның төп урынында урнашкан булгандыр. Бишбалта элек-электән мәчетле мәхәллә булган. Хәтта базар эшләми башлагач та мәчеттәге халык кимемәгән. Ул җимерелгәч тә икенчесен төзиләр. Тик бу мәчеттә бүген юк, ә урынында чүплек утыра. 19 гасырның 90 елларында гына берничә дистә елдан соң икенче мәчет урынын бирделәр. Бу Аитовлар тарафыннан төзелгән, Сөләйман Аитов тарафыннан төзелгән мәчет. Сөләйман Аитов үзе Бишбалтада гәрчә яшәмәсә дә, ул монда Бишбалта халкы өчен, ярлы халкы өчен икенче гыйбадәтхананы, икенче мәхәллә өчен мәчетне тизеп биргән. Ә инде беренче мәчете, Бишбалтаның беренче мәчете шулай авырлыклар белән ачылып, 1805 елда төзелә, ягъни 19 гасыр башында төзелә. Шулай ук агачтан ясалган бер мәчет булган инде. Шулай 80нче елларда инде тарихи һәйкәлләргә игътибар арткан вакытта, перестройка инде башланган чакта бу йорт, бу бина кызганычка каршы җимерелде. Менә шундый ике мәхәлләнең тарихы. Биредәге бүгенге мәчет 2000нче еллар башында төзелгән. Ул инде күпкә зуррак, мәһабәтрәк. Экскурсиядә төп игътибар Бишбалта зиратына бирелде. Шушы көннәрдә генә зират яну зонасын ком алу өчен бүлеп биргәннәр дигән хәбәр таралган. Монда күмелгән җәсәтләрне актару булмасмы бу? Зиратның тарихын да карасан, су еш кына куйбышы су саклагыч әле булганча хәтле бу зират әле действующий зират булган чакта бу зиратны язгы ташу вакытында су баскан. Су астында булырга мөмкин аның зиратның берилеше. Археологлар инде су астында казый ысуллары бар, әмма ул бик кыйбатка төшә торган ысуллар инде. Шуңа күрә аны тегәл шикләрен хәзер әйтеп булмый. Бүгенге көндә зираттагы күп кенә кабер ташлары җимерелгән, юкка чыккан, ватылган. Экскурсияны оештыручылар фикеренчә, Бишбалтаның тарихи мирасын ничек тә саклап калырга, җуймаска кирәк. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Бишбалта бистәсе, аның тарихы, бүгенгесе, татарлар белән бәйле әлеге тарихи урынның үзенчәлеге һәм Бишбалта зираты хакында сөйләштек. Бишбалта бистәсе чыннан да бик кызыклы һәм үзенчәлекле урын. Аның татарлар өчен тарихи әһәмияте шактый зур. Киләчәктә әлеге бистәгә игътибар тагы да артыр, бистәне тирәнрәк өйрәнү дәвам итәр дигән теләктә калабыз. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чилги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.